Достар, баршаңызға да сәлем. Мен бір күнге генә булса да ауылға кайттым. Сез беләсезме, соңгы вакытларда артистлар арасында шундый тренд барлыкка килде. Бик күп артистлар үзләренә йорт хайваннары алалар. Кемдә нәрсә инде, кемдә мәше, кемдә эт, кемдә попугай, кемдәдер даже кәҗә, кемдәдер вообще обезьяннар да бар. Һәм мин дә артка калырга тырышмыймын. Сезне таныштырасым килә минем яңа достым белән. Пожалуйста, прошу любить и жаловать. Менә минем яңа достым, самый настоящий. Ой, балакаем киттем, подожди, күрен инде, карасыннар. Самый настоящий узбекский ишәк. Исемең ничек, балакай? Ничек? Данир. Данир, да бит. Бит инде пистиңә, син шундый. Шундый менә бит ул безнең, менә шундый ул минем. Яхшы. Шундый породистый. Посмотрите, какие ушки. Такой красивый. Шундый немножко смущается, немножко оялчан ул минем. Кулаклары зур булганга ояла бит, балакаем. Оялма. Әле бит операция сталар. Кичкә әйтергә була. Сәлам әйт. Сәлам әйт инде. Котларыз. Принимаю поздравления.